Ган Әби Хурайра чиратта хадис 1021 хадис. Ган Әби Хурайра радияллаһу анху марфуган алиману бидгун ва сабгуна бабан. Абу Хурайра радияллаһу анху хәбәр итә, иман бидгун ва сабгуна 70-тән артык ишеге бар. Ягъни 70-тән артык төре бар иман. 70 70-тән артык төргә бүленә иман. Фәәднәһә имататул әза ганит тарик һәм без бу хәдисне алдык һәм иманның иң түбән чагылышы ул да булса юлдан э, нидер алып кую кешеләргә зарар китерә торган. Ва арфагуха каулун ла илаһа иллаллах һәм иманның иң бөек дәрәҗәсе, иң бөек чагылышы ул да булса нәрсә? Ла илаһа иллаллах Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк дип шәһадәт китерү. Шәһадәт китерү. Таиб. Шейх әйтә, әл-амрул әүвәл иң беренче әгъл иглам, әйюһәл муслим, әннәл иман нуткун бил лисан. Шуңа күрә бик мөһим. Нәрсә ул иман? Иман нәрсә ул иман? Иман бик э, бу бик мөһим. Моны истә калдырыгыз, игътибар итегез. Чөнки бу мәсьәләдә бик күп адашкан төркемнәр бар бүгенге көндә. Иман мәсьәләсендә. Иман иң беренче ул нуткун бил лисан. Тел белән әйтү. Мәсәлән, шәһадәт мәсьәләсендә дә тел белән әйтү. Таиб. Канутки би шәһадәтәйни мәсәлән. Мәсәлән, шәһадәт әйткән шикелле. Ва ва бима хуа мафрудул ва ваҗиб. Таиб. Игътикаду бил кальб. Шулай итеп әйтү генә түгел, ул йөрәгең белән инану шы әйткән нәрсәңә. Йөрәгең белән э, инану. Әй, ма натака бихи билисан ягътакиду мәгънәху бикальб. Моны әйттек. Ва гамалун бил җавари һәм инде әгъзаларың белән гамәл кылу. Шуңа күрә иман игътибар итегез. Иман иман дөрес игътикад пәйгамбәребезнең сахабаларының игътикады иман өч нәрсәдән тора. Шул өч нәрсәдән бар, өч нәрсә бергә җыелмаса, ул иманга керми. Тел белән әйтү, йөрәк белән инану һәм гамәлләр кылу. Әйтү, инану, гамәлләр болар барысы да иманнан. Кемдер әйтә икән, юк, иман ул әйтү һәм инану, гамәлләр керми иманга дип, бу, бу игътикад, ялгыш игътикад, бу адашкан игътикад. Һәм башка, я инде киресенчә, шушы өч нәрсәнең берсен төшереп калдыра икән, бу адашкан инде игътикад. Шуңа күрә иман истә калдырасыз, тел белән әйтү, инану һәм инде гамәлләр кылу. Мәсәлән, шәһадәт мәсьәләсендә китерәбез. Шәһадәт, ике шәһадәт. Ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Аллаһтан башка гыйбадәткә лаек зат юк һәм Мухаммад саллаллаһу алейһи аның илчесе. Таип. Әгәр берәр кеше әйтә, йөрәге белән инана, ләкин гамәлләр кылмый шәһадәт белән. Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк, ул әйтә, ие, Аллаһтан башка гыйбадәткә кылырга лаеклы зат юк дип э, инана, әйтә, ләкин шул ук вакытта Аллаһтан башка башка илаһларга гыйбадәт кыла. Моның шәһадәте дөресме? Юк, дөрес түгел. Дөрес түгел, чөнки ул әйтте, ләкин гамәлләр гамәлләрдә моны күрсәтмәде. Моны эшлә. Таип. Берәр кеше әйтә, йөрәге белән инанмый. Әйтә, ла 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 илаһ иллаллаһ дип әйтә, ләкин моның мәгънәсен аңламый. Моның шәһадәт дөрес буламы? Моның бу иманга керәме? Юк, ул бит аңламады нәрсә әйткәнен. Аңламады нәрсә әйткәнен. Аңладыгызмы? Шуңа күрә истә калдырасыз. Иман ул әйтү, игътикад, инану һәм инде гамәлләр кылу. Аңладыгызмы? Гамәлләр кылу. Таип. Дәвам итәбез. Ва нуткун бихи монысын әйтте. Иза кана мин гамалил җаварих би ягмал бихи. Тайб. Ва ин кана мин гамалил кулуб казалик ягтакиду ва яхшулай гамәлләр безнең була э, әгъзалар белән шулай йөрәк белән гамәлләр була, игътикад. Бу да гамәлләргә керә. А? Ничек? Әйе, руҗу, инаба, хушу, инаба, истиана. Ахсан. Җазакаллаһу хайран. Гамалун бил җаварих, тайб. وكذلك يغتق يعمل يزيد طيب كان من عمل القلوب كذلك يعتقده ويعمل به يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية һәм шулай ук иманның иман мәсьәләсенә дөрес игътикад игътибар монда да бик күп адашкан төркемнәр иман ул тел белән әйтү инану һәм гамәлләр кылу һәм иман яхшы гамәлләр кылгачтан арта Иман. Һәм гөнаһлар эшләгәч, Аллаһның әмерләрен калдыргач, иман кими. Һәм галимнәребез әйтүенчә, иман арта, таулар хәтле, күкләргә чиксез-чиксез артырга мөмкин. Һәм кими, хәтта бөтенләй кеше имансыз калганчыга кадәр, әгәр дә гөнаһлар эшли икән, Аллаһның әмерләрен калдыра икән, бөтенләй имансыз калганчыга кадәр кимергә мөмкин, Аллаһ Тәгалә үзе сакласын. Күлләмә издады боларны әйттек, монысын да әйттек. Ва якуну нақсу бихасабил мәгъсияти һәм инде әлбәттә кими кайчан? Әгәр дә зур гөнаһ эшлисең икән, авыр гөнаһ күп кими, кечкенә гөнаһ эшлисең икән, әзрәк кими, ләкин кими. Әһәммү шәй, мөһим шәй нәрсә? Иман кими, әгәр дә гөнаһлар эшли икән кеше. Таиб, аннан монысын әйттек. Зәкәран кана унсан. Хаза амру янбагы ан ю'лам. Бихилафи әхлил бидага, моны белергә тиеш кеше. Чөнки бидагать әхелләренә моны аларның ихтыярлары дөрес ва далалил валлазина гаррафул иман битага битагарифи хатиати. Алар иманга дөрес билгеләмә бирмиләр. Дөрес билгеләмә бирмиләр. Кәл җахмия, мәсәлән, җахмитләр. Җахмитләр алар нәрсә? Алар гамәлләрне иманга кертмиләр. Җәхмид, э, карамитләр, мугтазиләтләр, ашари, ашаритләр, болар барысы да иман мәсьәләсендә адашкан төркемнәр һәм инде аларның күбесе нәрсә ди? Иман артмый да, кимеми дә. Бүген әле генә мөселман, әгәр бүген бер кеше исламга керде икән, мәсәлән, нидер мөселман анда намазын да укымый, тәмәке тартып йөри, мин мөселман дип, аның иманы Әбу Бакрның иманы шикелле дип әйтәләр. Бу инде әлбәттә адашу, чөнки пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, әгәр Әбу Бакрның иманын үлчәүгә куеп бөтен мөселманнарның иманнарын үлчәүгә куйсаң, Әбу Бакрның иманы нәрсә? Басачак диде. Басачак диде. Таеп. Монысын әйтте. Баракаллаһу фикум. Һәм шуңа күрә э, хәдисебезне тәмамлап нәрсә әйтәбез? Иман мәсьәләсендә дөрес игътикад, моны күп тапкыр кабатлыйбыз, чөнки монда адашкан төркемнәр берсе нәрсә әйтегез давай, нәрсә ул иман? Нәрсә ул иман? Әйвә, тел белән әйтү, йөрәк белән ышану, әйткән сүзне аңлау, гамәлләр кылу һәм ахырда нәрсә? Наам, э, иман гамәлләр кылган саен арта һәм э, гөнаһлар эшләгән саен иман кими. Аллаһу алам. Дәвам итәбез.